Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Эшмәкәрләр әллә җәяүлеләрме? Җир асты юллары кем өчен? Капиталь төзекләндерү үткәрелгән кичә юлларына эшмәкәрләр кире кайта алырлармы? Бу хакта хакимияттә узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Бер сорау да игътибардан читтә калмады. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе журналистлар белән очрашты. Җитте сөйләшүдән соң мактауга лаекларны тәбрикләделәр. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының 7 хезмәткәре алар арасында. Киртәләр киртә тудыра. Халыклар дуслыгы проспектына куелган коймалар машина йөртүчеләргә ни өчен комачаулый? Хәбәрчебез белеште. Бер ел дәвамында юл кагыйдәләрен бозмыйча йөргән шоферларга техник күзәтүне бушлай үткәрергә телиләр. Яңа закон проектының нечкәлекләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Суыклар башланга жер асты аша чыгу юлларында сатучылар булмаска мөмкин. Чөнки санитар таләпләр буенча сәүдә урыннарында җылы булырга тиеш. Апрель аенда капиталь ремонт уздырылу сәбәпле 7 жер асты аша чыгу юлы муниципалитет милке булып санала. Быел башкарма комитеты аларны һәм башка кичү юлларын аерым контрольгә алды. Кеше күп йөри торган сәүдә урыннарынан беркемне дә кумыйлар, әмма санитар нормалар үтәлмәсә, сатучылар киоскларны үзләре ташлап китәргә мәҗбүр булачаклар. Нинди мәнфәгатьләр үстен булырга тиеш? Кичү юллары аша үтүче җәяүлеләрнекеме, әллә эшмәкәрләрнекеме? Бу хакта бүген хакимияттә үткән очрашуда сөйләштеләр. Исполком не ставит задачи, чтобы очистить подземные переходы от торговли. Вы будете там работать, но при определенных условиях законных, которые сегодня есть. Очрашуның башында ук башкарма комитет вәкилләре үз таләпләрен куйды. Бүген шәһәрдә 30 җир асты кичү юлы, шуларның 20-сендә сәүдә алып барыла. Әмма барысында да закон һәм санитар таләпләр бозыла. В 17 подземных переходах 17 җир асты аша чыгу юлында көнкүреш товарлары белән сәүдә итәләр. Алар аерым капларда түгел үлчәп сатыла. Бәдрәфләр, суюк, 14 җир асты аша чыгу юлында тәмәке сатыла. Хәзер таләпләр катгыйланачак, тикшерүләр ешрак узачак. Александр Трофимов глобус тукталышында урнашкан киоскта 19 ел сәүдә итә. Җир асты аша чыгу юлында кайчандыр бәдрәф булган, әмма хәзер юк. Бәдрәфнең юклыгы аркасында эшмәкәр санитар таләпләрне боза булып чыга. Александр Трофимов ни өчен фанфуриклар сатуга күз йомуларын, халык өчен кирәкле товарларны сатуга чикләүләр кертүне аңламый. Я выхожу из своего киоска и не могу выйти, у меня под дверью. Мин үземнең киоскымнан чыга алмыйм. Ишек төбендә һәр даим исерек сукбайлар ята. Үзем казылык, сыр һәм ит сатам. Миндәге бәяләр шәһәрнең бер генә сәүдә үзәгендә дә юк. Бәдрәфләр булмау башка җир асты аша чыгу юлларында да зур проблема. Бирегә биобәдрәфләр урнаштырып булмый, чөнки әлеге урында аларны чистарту мөмкин түгел. Какой биотуалет? А кто там с машины будет спускаться? Биотуалет, что ли? Вы как себе это представляете? Водосточные с туалетами не путайте. Водосточные — это совершенно другое. Ливневые воды, которые дождевые воды попадают. Вопрос такой, когда будет установлен туалет, хотя бы, да, подземный переход, чтобы у нас, в принципе, был более-менее приличный, то есть не замусоренный, не бомжатский. Вот здрасте. Только сейчас говорил, что они не предусмотрены в подземных переходах, туалетов никогда их и не было в проекте. Это же надо изменить проект. Это какое надо огромное строительство. Сейчас разрушать это все, вскрывать. Это же большие затраты. Проектка үзгәрешләр кертү зур чыгымнар сорый. Һәр эшмәкәр ай саен җир асты аша чыгу юлларын тәртиптә тотуга автомобиль юллары предприятиесына уртача 2000 сум акча түли. Әмма алар җиргә оча ди сатучылар. У нас ничего не делается, у нас только уборщица пришла, убралась и все. Даже в воскресенье не убирается, на урны переполнены. Торак коммуналь хуҗалыгы белгечләре тарифлар тикшерелде, бу акчаларның үз урыны бар дип белдерде. Все тарифы у них утверждены на основании экспертизы, то есть все они независимые экспертизы проверены. Туда входит уборка, то есть вывоз мусора, фонд оплаты труда, налоги. И естественно, что это материалы, которые там применяются. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре бу акчалар сәүдә алып барылмаган башка җир асты юлларын тәртипкә тотуга китә дип белдерде. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары ПАЗ җитәкчелеге белән эшмәкәрләргә уңайлыклар тудыру буенча аерым сөйләшергә сүз бирде. Әмма бер нәрсә ачык: капиталь ремонтка бюджеттан бүленгән 36 миллион сумга моны эшләп булмаячак, чөнки кичү юллары беренче чиратта җәяүлеләр хәрәкәте өчен. Гүзәл Шихапова, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар.
Бүгін КАМАЗға 4 миллиард сум көлемінде оқша бөліп берілешегі белгілі болды. Татарстан газ мотор яғулығын олға жібер бойынша біріншілер ретінде. Республика әлігі яғулық білән ішлеуші техниканы бұлдыру үшін федераль бюджеттан 554 миллион сум көлемінде субсидия олуға ирешті. Әлігі сумма тулысынша КАМАЗға берілешек. Ошықтан ошық сөйлешу. Шол жетекшісі Наиль Мәхдиевнің журналистлар білән бүгінгі ұшырашуын нәқ шулай деп отарға була. Матбуғат конференциясында 30-дан артық масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Әңгәмә шактый ихлас килеп чыкты. Журналистлар шәһәрдәшләрне борчый торган актуаль мәсьәләләрне күтәрде. Жетекче исә уларга ихлас җаваплар бирде. Матбуғат конференциясыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Наиль Мәхдиев бір генә сорауны да игътибарсыз калдырмады. Журналистларны коррупция очраклары артуда, салымнарның тиешле күләмдә җыелмавыда, социаль ипотека һәм күп балалы гаиләләргә җир участоклары җитмәүдә борчый. Зәп бистәсендәге Колизей күңел ачу үзәгенең киләчәктә нинди максатларда файдаланылачагы да кызыксындыра. Наиль Мәхдиев әйтүенчә, бүген бинаның хуҗасы белән сөйләшүләр алып барыла. Якын арада Колизей буенча карар кабул ителергә тиеш. Әмма тиздән Чаллы урамнарында зур автобуслар йөриячәге инде хәл ителгән мәсьәлә. Стоимость проезда пока останется. Юлда йөрү өчен билет бәяләре әлегә үзгәрешсез кала. Иртәгә конкурс булачак, анда 4 лот куелган. Пассажирлар ташу буенча бәйгедә кече предприятиеләрдә зурлары да катнаша ала. Журналистлар яңа микрорайоннарны социаль объектлар белән тәэмин итү турында да сорады. Башлыча сүз 37-нче микрорайондагы мәктәп төзелеше турында. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. Чаллыда 20 ел эчендә бер генә мәктәп тә салынмады. Последняя школа. Бирдәге мәктәп төзелеше өчен без Татарстан җитәкчесенә рәхмәтлебез. Ул 800 урынлы булачак. Эшләр башланды инде. Барысы да пландагыча килеп чыкса, без аны тиз арада куллануга тапшырырга ышандырабыз. Мин ревизор түгел, вазифам башка, әмма нукталы төзелеш буенча шәһәрдәшләрнең бер генә шикаятында игътибарсыз калдырмыйбыз, диде Наиль Мәхдиев. Проблемалы урыннарның берсе 39-13 йорты янындагы административ бина төзелешенә кагыла. Бирдә яшәүчеләр үзләре утырткан агачлыкны саклап калу өчен төзелешкә каршы чыккан иде. Соответствующие документы направлены в суд. Тиешле документлар судка җибәрелде. Хәзер тикшерү бара. Әлеге проблемага нокта куелмады. Сорауларны хәзер Наиль Мәхдиевка социаль челтәрләр аша да җиткерәләр. Ул бер ай элек ВКонтакте челтәрендә теркәлде. Так я посчитал, что мне будет удобнее, я думаю, что и гражданам будет удобнее общаться ВКонтакте, и так я и решил. Я посоветовался сам с собой, я решил. Шәһәр җитәкчесе белән журналистлар очрашуы ачыктан-ачык һәм ихлас сөйләшүгә үрелде. Наиль Мәхдиев әйтүенчә, бүген яңгыраган сораулар аның өчен шәһәрдәшләрнең күрсәтмәсе булып тора. Поэтому считайте, что это ваше поручение нам. И мы постараемся поручение челнинцев, значит, оправдать. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Журналистларның сорауларына җавап биргәннән соң Наиль Мәхдиев үз өлкәләрендә тырышып хезмәт куйган алдынгы масса күләм матбугат чаралары хезмәткәрләрен бүләкләде. Алар рәтендә минем хезмәттәшләрем дә бар. Чаллы ТВ телерадио компаниясе хезмәткәрләре Румил Кәрәмиев, Ләйсән Ханова, Ишат Сабитов, Илназ Тимербаев, Гөлия Хайдарова һәм Лилия Закировалар күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Яңалыклар хәбәрчесе Ләйсән Ханова көн сайын шәһәрдәшләргә иң мөһим һәм кызыклы вакыйгалар турында сөйли. Икътисад, торак, коммуналь хуҗалыгы, медицина, социаль яшәеш. Ул кулачлап алмаган темалар юктыр да. Барысында кызыклы һәм үтемле итеп тамашачыга җиткерә. Ләйсән 15 елга якын журналистикада, Чаллы ТВ телевидениесенә кадәр Актаныш радиосында һәм Шәһри Чаллы газетасында эшләде. Радиода фикереңне түгел фактлар аша җиткерәсең, газета аналитика өчен яхшы җирлек. Телевидение ise иҗат өчен зурак мөмкинлекләр ача. Шуның белән беррәттән күп көч куюны да сорый. Телевидение журналистын күпләр инде микрофон тотып йөрүп, мотор итеп йөрүче буларак кына күз алдына китерә, әмма аның кеше күзенә күренмәгән эше бик күп. Кайнар темалар эзлисең, съемкалар, җаваплы кешеләр белән очрашасың. Төрле вакытлар була, куеп яуган яңгырда да 40 градус салкында да эшләргә туры килә. Микрофонына түгел инде штативларда тотып йөгрәсең. Чаллы ТВ телерадио компаниясенең күп санлы тапшырулары диярлек менә бу бүлмәдә туа. Видеомонтажер Ишат Сабитов журналист идеясын, оператор материалларын берләштереп, бер тапшыруга җыя. Ишат Чаллы ТВда 95 елдан бирле эшли. Касталарга элек яздырдык. Иң кызыгы эшне ясап бетергәч, яңгыш сыздыру булды. Ул вакытта дискалар, компьютерлар булмагач, авыр яхшыкланмады.
ул ошады. Компьютер өстөнрәк иҗади яктан да, техник яктан да качество. Эфирда мин Гөлия Хайдарова. Бүгенге көнне без сезнең белән бергәләп үткәрербез. Барчабызга да күтәренке кәефләр булсын. Гөлия Хайдарова көндә радио тулкыннары аша тамашачыларга күтәренке кәеф бүләк итә. Алып баручының җир сулышы тапшыру аеруча популяр. Гөлия бакчачы профессорлар Фарсал Зиядинов һәм Франс Халилов белән бергә тамашачыларны бакчачылык серләренә төшендерә. Гөлия Хайдарова инде 17 ел күңелдә эшли. Беренче тапкыр эфирга чыккан көнен сагынып искә ала. Бик кызыклы булып истә калган минем беренче эфир көнем. Ул вакытта авылда авыл яшьләре белән без спектакль куя идек. Гөргери кияүләрен мин Үринә ролендә. Һәм инде көндез минем эфир булды, ә кич мин спектакльгә кайтып җитешергә тиеш идем. Рәхмәт хатлары тапшырылганнан соң хезмәттәшләребез эш урыннарына ашыкты. Ләйсән Ханованың яңалыкларга репортажын өлгертәсе, Гөлия Хайдарованың кичке эфирга чыгасы бар. Мактаулы исемнәрдән бигрәк безнең эштә иң мөһиме тамашачылар өчен хезмәт итеп, аларның рәхмәтен тою, ди журналистлар. Айгөл Юнусова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хезмәттәшләремә алга таба да уңышлар теләп калам. Ә хәзер рекламага бүленәбез. Безнең белән бергә калыгыз. Киртәләр киртә тудыра. Халыклар дуслыгы проспектына куелган коймалар машина йөртүчеләргә ни өчен комачаулый? Хәбәрчебез белеште. Бер ел дәвамында юл кагыйдәләрен бозмыйча йөргән шоферларга техник күзәтүне бушлай үткәрергә телиләр. Яңа закон проектының нечкәлекләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены. Меховая распродажа. Только 5 дней в магазине «Арас». Шикарные меховые кожаные изделия по невероятно низким ценам. Набережные Челны, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир? Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Тур эфирда яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Кош ясыйм дип күз чыгарганнар. Халыклар дуслыгы проспектын төзекләндергәннән соң юллар арасына киртәләр урнаштырганнар. Аңлашыла ки, бу җәяүлеләр теләсә кайдан юл аша чыкмасын өчен шулай эшләнгән. Әмма нәкъ менә бу коймалар хәзер юл транспорт һәлакәтләре килеп чыгуга сәбәпче булырга мөмкин ди машина йөртүчеләр. Аларның борчулары урынлымы? Бу хакта алдагы сюжетта.
Машина йөртүчеләр урнаштырылган куймалардан канәгать түгел. Бу фикерләр буш урында барлыкка килмәгәнлегенә без дә инандык. Гади тәҗрибә ясап карадык. Видеодан күренгәнчә, борылыш урынында машина йөртүче төп юлдан баручы автомобильне күрми. Киртәләр кумачау итә. Я уже сам чуть было не попадал. Мин инде үземдә чак кына аварияга эләкми калдым. 2-3 куйманы алып куярга кирәк. Убрать ее? Длиннее же лучше. Дань сюда поближе, посерединке. А то вообще ничего не видно. Шаһитлар әйтүенчә, кичә биредә берничә юл транспорт һәлакәте булган. ЮХД идарәсенә дә шикаятьләр белән мөрәҗәгать иткәннәр. В ходе проведения контрольной проверки Әлеге урынга тикшерү белән чыктык. Дарс оешмасы Халыклар дуслыгы проспектына куймаларны юл куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозып урнаштырган. Әлеге мәгълүмат шәһәр башкарма комитетына җибәрелде. Юл салучылар куймаларны урнаштыру проектын ЮХИДИ белән расламыйча урнаштырган. Бүген без подрядчы оешма җитәкчесе белән элемтәгә кердек. Телефон аша ул ЮХИДИ күрсәтмәсен алдык. Киртәләрне бүгеннән үк башка урынга күчерәчәкбез дип белдерде. Бу юлы инде барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен истә тотарга вәгъдә итте. Фәрида Сабирҗанова, Луиза Сафуанова, Айрат Закиров, Чоллы ТВ яңалыклар. Чоллы ТВ каналының Койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Депутатлар техосмотрны бушлай уздырырга тәкъдим итә. Әмма бу барлык шоферларга да кагылмый. Искәрмә рәвешендә ел дәвамында кагыйдә бозмаучы автомобиль йөртүчеләр техник күзәтү өчен акча түләүдән азат ителергә мөмкин. ЛДПР фиркасы депутаты Андрей Свинцов шундый тәкъдим белән чыкты. Ул транспорт чараларын техник тикшерү уздыру турындагы законга үзгәрешләр кертергә тели. Яңа закон проектының нечкәлекләрен Гүзәл Шәһәпова ачыклады. Әлеге закон проекты турында машина йөртүчеләр бездән беренче тапкыр ишетте. Сораштыруда катнашучыларның барысы да депутатларның тәкъдимен хуплады. Если будет все бесплатно. Әгәр бушлай була икән, мин кагыйдә бозмаячакмын, стимул булгач ник бозырга. Буду меньше, значит, нарушать. Техосмотр өчен түләмәс өчен кагыйдәләрне бозмаячакмын. Әйбәт закон, әгәр водительләр уйлыйм минем буенча яшьләр булмаса да олы кешеләр кагыйдә, юл кагыйдәләрен бозмаска тырышырлар дип уйлыйм. Юлда бозмаган вакытта бит аварияларда әзрәк була һәр вакытта да. Дөрес руль артында йөрүчеләр кагыйдә бозмасалар штраф түләмичә дә күп акчасын янда калдырыр иде. Ел саен уртача 3-4 мең штраф түләүчеләргә 500 сумлык техосмотр узу әллә ни экономия ясамаячак дип белгечләр. Ә менә техник тикшерү үткәрә торган оешмаларда мондый закон чыга калса керемнәр сизелерлек кимиячәк. Шәхси оешмалар саны арту белән булада клиентлар азайды ди ЮХИДИ идарәсе янында урнашкан техосмотр җитәкчесе. Элек көн саен 800 машина күзәтү узса, хәзер аларның саны 150 генә ди ул. Biz аңа бик риза булырбыз, если бөтен кеше дә нарушать итмичә, әйбәт кенә йөрсә. В данный момент безнең организация тоже хәзер керми башладылар уже. Ел саен керә торган машиналарның саны кими 15-20%-ка. Чаллыда 18 оешма техник күзәтү уздыра. Шәһәрдәшебез Камо Канян ел саен күзәтү узанды. Акча түләп кенә диагностик карта сатып алу мөмкинлеге барлыгын яшерми, әмма тимер атының төзеклеген белеп торасы килә ди ул. Ну, конечно, нормально. Мне самому интересно. Миңа машинам нинди хәлдә икәнен белү үзем өчен кирәк. Әлеге проект закон ягыннан ныгытылса, отышлы яклары күп булачак дип белгечләр. Кагыйдә бозмаучы автомобиль йөртүчеләр техник күзәтүне бушлай уза башласа, ришват түләп кәгазьдә генә тикшерү үткәрүче оешмалар ябылырга мәҗбүр булачак. Димәк, юлларда барлык шартларына туры китереп тикшерү үткән төзек машиналар артачак. Әлеге бу проект кына депутат Андрей Свинцов шул рәвешле кагыйдә бозмаучы машина хуҗаларына бүләк ясарга тели. Өстәвенә ул юлдагы һәлакәтләр саны да кимер дип ышана. Агымдагы елның 6 айы эчендә безнең шәһәрдә генә дә 300-гә якын авария теркәлде. Аларда 9 кешенең гомере өзелде. Гүзәл Шәһәпова, Иннар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. 31 июльдә Алабугада 8-нче Бөтен Россия Спас ярминкәсе ачыла. Оның программасында елдагыча кыңгыраулар фестивале каралган. Бу ел кыңгырау чыңгы осталары хәтта Италиядан да көтелә. Шулай һөнәрчеләрдән мастер-класс алу мөмкинлеге булачак. Җирле республика һәм Россия артистлары катнашында зур концерт оештырылачак. Ярминкә 3 көн дәвам итә. 105 сум урынына 260 сум. 14-12 йортында койнар су кыйммәтләнгән. Биредә яшәүчеләр аптырашта. Югыйсә җыеллык та туктатылды. Тарифлар да июльдән генә үзгәрде. Ни өчен койнар су бәясе арткан бу һәм башка торак коммуналь хуҗалыгы тармагы яңалыклары белән Вектор комфорты программасыннан белә аласыз. Ул эфирга яңалыклар тапшыруыннан соң чыга.
Біздің яңалыкларны ТВ-чылны.ру рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә бары тик Чаллы ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Кичләрегез исән-имин үтсен.